Абай белән миңа бергә концертларда катнашырга туры килде. Шушы мәдәният йортында Березка дигән санаторий бар иде. Анда без концертлар бирә торган идек, уланда эшли торган иде. Минем 20 яшьлек вакытлар инде бу 89-88 елларда мин аның белән танышкан идем. Шуннан да мин ул вакытта әле бәлки аның нинди дахи, нинди зур югарылыкта уйный торган кеше икәнен бәлки аңлап та бетермәгәндер. Менә шуннан да кызганыч, без кеше шу дөньядан киткәннән соң күп вакыт аның нинди дахилыгын, аның нинди булганлыгын аңлый башлыйбыз. Һәм чыннан да зур теләгем бар, аның истәлегенә менә шулай фестивальләр, конкурслар да булсын иде. Әлбәттә, ул барыбыздан да тора, һәм аның исеме озак еллар буе шушы гармон дигәндә, тальян дигәндә, Закин Арабиның исеме Баулы төбәгенә әйткәндә, Хырватта яңгырасын иде дигән зур теләгем бар. Мин горурланам.